Ниһаять, җомга көнне кич белән кайтып барам мин өйгә. Яратам мин ат-азагын, рәхәтләнеп ял итәргә була. Бүген сез күрәсезме нинди бездә һава торышы? Шундый рәхәт, кояш кыздыра, җәй җиткән диярсең, әле бит әле май ае гына. Шундый шәп бүген урамда. Керәсе дә килми дөресен әйткәндә, көне буе офиста утырабыз. Мондагы рәхәтлекне күрмибез дә. Рәхәт инде барыбер менә. Барам шундый ностальгия миндә бүген. Парклар аша үтәм. Менә күптән түгел генә укып бетергән шикелле дөресен әйткәндә. Инде ничә ел узган, менә шушында. Хәзер инде КФУ, кайчандыр КГУ иде бу безнең. Шушы бинаның 11нче катында укып йөргән идем. Татар филологиясе һәм тарихы факультетында. Шушы сукмаклардан үтеп йөргән идек бит. Рәхәт вакытлар, рәхәт заманнар дип сөйләшәбез әле. Шушы парклар шундый хәтердә калган ностальгия. Рәхәт инде. Вакыт үткәнгә мин анысы үкенмим. Ниндидер бер рәхәт, бер хәтирә булып истә калган. Шундагы сукмаклардан йөргән, укып йөргәннәр 5 ел буе. Казан дәүләт университетында. Менә шулай юл аркылы чыга идек тә без, шулай торакка кайтырга тукталышта автобуслар көтеп тора идек, трамвайлар көтә идек. Рәхәт иде. Аллага шөкер, өйгә дә кайтып җиттем, ашадым, эчтем, ял итеп алдым. Хәзер инде сезнең белән шушы коробочканы ачабыз. Бу юлы заказларым бик күп түгел. Бик тиз генә заказ ясадылар. Аеруча бер мөһим бер заказым бар. Хәзер мин сезгә барысын да ачкач күрсәтәм. Хәзер ачабыз. Шундый җиңел генә заказ бу юлы кечкенә генә коробочкада. Хәзер без сезнең белән карыячакбыз. Нәрсәләр бар икән монда? Минем бу заказым 3594 сумга төшкән. Каталог бәясе белән үзем түләгәнмен. Менә скидка дигән монда безнең 1975 сум. Без инде компаниядә эшләгәч, безгә компания скидка ясый. Минем скидкам хәзерге вакытта 26% һәм шулай ук акциялар тагын да арзанрак чыга. Купоннар бирә безгә компания. Менә бу юлы безнең бик күп акциялар аеруча прокладкаларга. Менә хәзер барысын да алам һәм сезгә күрсәтәм. Менә шундый зур булмаган гына заказ. Минем бер коробка булды. Бәясе кыйммәт дип уйлагансыздыр инде, ничәдер әйбер генә. Кыйммәт ни өчен шундый күп зур бәя 3000-дән артык? Чөнки минем монда молекулярный бат бар. Менә ул шундый молекулярный бат. Минем эштә коллегамның операция булды күзләренә. Аның сосудлары менә күп кенә шундый күз проблемалары бар. Күзе белән йөри инде врачларга. Һәм менә ул витаминнар эчәргә булды. Витаминнарны үзегез беләсез бит инде, белеп эчәргә кирәк. Бензиклар белән киңәштерергә кирәк. Менә безнең фабрикта Америка Кушма Штатларында ясалучы молекулярный батлар бар. Алар төрле-төрле, менә гүзәл инде моның алды күз өчен. Бик менә кемнең күзләрен яхшыртасы киләме? Менә бу молекулярный батны алучыларыбыз бар. Бик күп кеше алды һәм нәтиҗәсен күрәләр. Бик яхшы отзывларыбыз бар безнең. Менә мин аны үземнең коллегама да, хезмәттәшемә дә киңәш иттем. Ул менә алып карый. Бу безнең менә консультант скидкасы белән 1800 тирәсе тора. Бәясе бар. Арзан түгел. Бу үсемлек маенда ясала. Шуңа күрә мөселманнарга да бик ярый. Теге желатиннар, андай әйберләр юк. Бик файдасын күрәләр. Әйткәнемчә, Америка Кушма Штатларыннан килә торган молекулярный бат. Шулай ук безнең менә бу каталогта инде менә күп калмады, бер атна әле каталог дәвам итә безнең. Бик күп акцияларыбыз бар. Шулар арасында аеруча безнең шундый прокладкаларга акция.
Бу прокладкалар турында сөйләп бетереп аңлата торган түгел. Сәгатьләр буе сөйләп була, бик күп экспериментлар үткәрәләр. Төрле кибет прокладкалары белән экспериментлар үткәреп карадык. Исемнәрен әйтеп тормыйм бу прокладкаларны. Менә бу безнең прокладкалар, алар гигиенический прокладкаларыбыз анионовый чип белән. Шулай аның менә ясалу ягыннан да гомумән алганда бу бик ничек дип әйтим инде, башка прокладкалардан аерылып тора. Бик күп жидкость, сыекча кертеп була. Мисал өчен, без моны су белән дә тикшердек. Бик күп кенә шундый катнашмалар белән тикшереп карадык. Бу бик коры калдыра. Башка прокладкаларга караганда иң яхшы прокладкалар. Кызлар, кем менә кулланып карый, кибеттән инде аласы килми башлый. Бу юлы аеруча безнең зур акция. Шуңа күрә менә әгәр дә аласыз икән 3-не, мисал өчен төнгө прокладкалар, көндүзгө прокладкалар һәм тагын безнең ежедневныйлар бар. Монда юк инде, мин монда көндүз белән төнгөне генә заказ бирдем. Минем хезмәттәшләрем дә заказ бирә. Шуңа күрә аларга да, үземә дә дигәндәй, менә 3-не алган очракта төрле прокладкада аласыз, яисә менә бер төрлене генә 3-не алганда инде бик арзанга чыга. Менә минем консультант скидкасы белән 123 сумга чыкты. Инде 1000 сумга алган кеше языла икән Фаберликка, шулай ук 20% скидка ала. Бу инде үзе өчен генә алган кешеләргә дә бик әйбәт. Әгәр дә языласагыз килсә, минем номерларым бар каналымда, аны шушы номерга яза аласыз, күрсәтелгән номерга, яисә менә мин язган номерга. Шулай ук мен ссылкамны калдырырмын комментарийларда, ссылка аша да кереп, үзегез мөстәкыйль рәвештә миңа язмыйча да языла аласыз. Бик җайлы. Прокладкалар әйбәт, шуңа күрә алып калыгыз, скидкалар булганда, андый зур скидкалар сирәк була. Шулай ук минем заказым буенча дәвам итәм. Мин менә шушындый унитаз юа торган туалет өчен заказ ясадым. Бик әйбәт бу, миңа ошый. Шундый ничек дип әйтим инде, русча дип әйткәндә экологический дип әйтәбез. Нәмә табигый, шундый әйбәт. Бик яхшы чистанта. Мин бик яратып кулланам. Һәм менә шушындый шампуньнар алдым. Бу шампуньнар минем күрсәткәнем дә бар. Бик ошый племянникларга, племянницаларга һәр вакыт бүләк итәргә тырышам, чөнки исе өчен алар инде үлеп китәләр. Бик яраталар, бик ошаталар. Аларның менә гелдә душлары да бар, менә бу серияның. Шундый менә яратып кулланалар инде. Булар инде минем бүләккә. Балаларга бүләккә. Менә шундый матур гына заказ алып кайттык. Бик зур рәхмәт мине караганыгыз өчен. Киләчәктә дә менә шулай күрешеп, аралашып яшәргә насыйп булсын.